MTV. Сәлем Ирке. Исәнмесез? Сәлем. Сине күрүгә бик шатмын. Тапшыру башында сине күптән түгел алган мактаулы исемең белән котлау үтәсем килә. Рәхмәт. Беренче һәм соңгысы булмасын. Алда да сине яңа җиңүләр, яңа биеклекләр көтсен. Амин, Ходаем шулай булсын. Интервьюларның берсендә әйткәнсең, сәхнәгә аяк баскан вакытым тормышымның иң авыр мизгелләре дип. Бу чынлап та шулай булдымы? Менә интервьюны шуннан ук башларсың дип уйламаган идем, Зоя. Әйе, дөрестән дә шулай. Беренче иремнән аерылышкач та мин үземдә ниндидер көч туплап, кемгәдер, бәлки аңа да доказать итәсем килгәндер минем үземнең буш урын булмавымны. Менә мин нәрсәдер минем нәрсә булдырганымны һәм мин әле синнән башка да менә дигән яши алам дигән сүзләрем булгандыр бу. Менә ул миңа бик зур этәргеч, бик зур көч бирде. Менә ул аерылышу. Беренче ирең белән озак яшәмәдегез. 1 ел ярым яшәдек. Әни булдың, әни булганнан соң инде димәк Озак вакыт үтмәде, без аерылыштык һәм күпмедер вакыт әлбәттә миңа үземә генә торырга туры килде, чөнки бу һәрбер кешегә Алла сакласын, бу барыбер бик авыр зур стресс. Мин бик авыр кичердем аерылышны. Бу вакытта Айсылу һәрвакыт синең белән булды? Юк, әлбәттә, үземдә яшьрәк булгач инде әни мәти минем белән янәшә булды һәрвакыт һәм без бергәләп Айсылуны үстердек дип әйтсәм дә була. 4 елга якын мин менә бу Барс медиа компаниясенә эшкә кирип киткәч тә бала авылда торып торды, әнияте янында. Мин әкрен генә үземнең карьерамны төзеп дип әйтим, миндә үземә әз генә акча туплап, тормыш корып җибәрергә әни белән әти булышты. Алар әз генә карап тордылар. Әз генә дип әйтеп булмый инде, 4 ел. Айсылу янына еш кайтып йөридеңме? Атна сайын. Беренче попуткаларда йөрдем, автобусларда, Черемшан автобусына утырып, аннан соң гастрольдән кайтуга атна сайын дип әйтү дә дөрес түгелдер. Кайсы бер гастрольләр 4-5 көнгә сузылды. Аның арасында 3-4 көн вакыт була икән, мин әлбәттә сразу кайтып китәдер авылга. Кайсы берсе 10 көнгә сузыла икән, аннан соң кайтадыр. Менә шулай геле юлда аннан соң инде әзмәз акча җыя башладым, туплый башладым акча һәм үземә машина алып, рәхәтләнеп төнлә кайтып төшсәм дә, Уфадан кайтам, Мәскәүдәнме, машинага утырып, игәдә кирип тормыйча минем авылга китеп барадыр. Менә шулай яшәдек. Айсылу сезгә үпкәләп калмыйдыр. Айсылу бала бит инде ул. Бала үпкәләү дигән нәрсә дигән сүз инде ул. Ул бит әним белән әтиемнең менә бик мудрый, акыллы кешеләр булуга аркасында андый проблемалар тумады. Чөнки алар һәрвакыт аңа мин киткәндә дә аңлата торган булдылар. Әниең сезнең өчен тырыша, киләчәктә син укырга кирергә тиеш, баланы укытырга да кирәк, бит әле Казанга килеп торырга урын да кирәк. Авылда укытып булмый инде баланы, мин бит инде үземә цель куйдым. Без ничек булса да икәү бу упкыннан күтәрелеп, ничек тә булса доказать та надо, безгә әйбәт яшәргә дә кирәк. Шуңа күрә андый проблем бер кайчан булмады. Әнием белән әтиемә рәхмәт шуның өчен. Алар һәрвакыт дөрес, туры фикер аңлатып балага. Менә аларның төпле фикерләре, төпле үзенчә бер тәрбиясе бүген дә балалы чагыла. Бер кайчан әйбер сорамас. Миңа бу кирәк, теге кирәк, телефон кирәк, миңа акча кирәк, миңа яхшы джинсы кирәк дигән сүзләр бер кайчан да ишетмәдем. Үзем әйтәм, кызым, сиңа бер нәрсә кирәкме? Кибеткә барып кайтыйк дигәч тә, әле бүгенге көндә дә ул миннән иң беренче мондай сорау бирә. Әни, акчаң бармы соң? Әйе, бар. Күзгенә тимәсен, бозылып кына китмәсен шул балама инде
бигрәк тә аның бәхетле булуын телим һәм юлларында яхшы кешеләргә очравын телим. Үзе кебек. Әтисе белән мөнәсәбәтләре ничек? Алар бер кайчан да аралашмадылар. Юк, аралашмыйлар. Безнең связь юк. Аның үзенең теләге дә булмадымы? Мин әйттем Айсылуга, өйләнешкәч тә Артур белән, Айсылу, мин әйтәм, без хәзер гаилә, матур гына гаилә корып җибәрәбез. Без каршы түгел. Теләгең бар икән, бер тапкыр 10 яшьләрендә утырып сөйләштек, аннан 14 тулгач паспорт алгач сөйләштек. Менә хәзер син зур кыз, синең дә паспортың бар. Әгәр теләгең булса, без аны табабыз. Кайчан телисең, шунда аралашсын. Чөнки ул синең әтиең. Ярар диде, уйлыйм диде, берничә көннән соң икесендә дә килеп, юк инде безне берәй-бер дә бит не связывает инде. Без нәрсә турында сөйләшик инде аның белән. Минем бит инде әтием бар дип, безгә менә шундай сүзләр әйтте. Мин әле дә каршы түгел. Ул инде зур кыз, акыллы кыз, аның фикерләве дөрес. Әгәр бүгенге көннән әйтә икән, аралашасым килә дип, бер кем дә бер сүз дә әйтмәячәк. Табам телефон номерын, табам яшәгән урынында аралашсыннар. Әтисе ягыннан да теләк булмады. Ул яктан юк. Ул яктан юк. Әтисенең туганнары Бер мәлне генә булып алды, аннан соң ишәптер тындылар. Мин катырак әйттем дип тә әйтеп булмый инде. Нәрсәдер кирәк булган өчен генә бала белән аралашу дөрес түгел инде ул. Ниндер документ, ниндер нәрсә кирәк өчен бу. Башка төрле булырга тиеш дип уйлыйм. Мин аны сизәм икән. Әгәр дөрестендә сагынып, күрәсе килеп килә икән, разве аралаштырмыйм инде мин? Вообще андый кеше түгел. Ул ярар булды. Алардан тора, миннән тормый. Айсулдан тора һәм Илшаттан тора. Айсылу Артурны әти буларак кабул итте. Әйе, никах көткәч тә аның әти дип әйтәсе килгәндер инде ул баланың. Без теге әти дип әйт, ул синең әтиң дигән сүзләр булмады. Без һәр вакыт белеп килде аның әтисе башка кеше икәнлеген. Әти ди? Әти ди, аралашалар, бигәйбәт аралашалар. Кай вакыт арттырып та җибәрәләр, әзгә теге әйткәләш хәзер инде Айсылуга уның бит инде яше бар. Үзенең фикерен әйтә гаиләдә. Монысы үзенчә әйтә, миңа теге кырыйдан гына карап торганда кызык. Чын ата белән кыз арасындагы мөнәсәбәт аларның. Мин бик шат моңа. Бер нәрсәгә дә өтәрмәдем шулай ук. Башына тукып тормадым, син булай эшләргә тиеш. Әтисенә дә, Артурга да әйтмәдем, Айсылуга да әйтмәдем. Менә ничек була? Шулай булсын дидем. Әлбәттә, минем өчен ни генә булмасын. Минем өчен иң беренче урында балаларым. Балаларым. Әгәр балалар бер нәрсәдән авырлык күрәләр икән, мин теге ират яклы булып, балаларны кырыйга әтә торган кеше түгел. Мин һәр вакыт балалар яклы. Мин кызлар әле безнең бөтенесе карап торам, тикшереп торам. Ул якта мин теге бик кызыксынам дип психология белән укыйм ул китапларны да, бала белән ата арасындагы мөнәсәбәтләр, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләр, ана белән бала арасындагы мөнәсәбәтләр. Кызык бу минем өчен, шуңа күрә бик контрольдә тотам бөтен әйберне. Психология белән кызыксынам дидем, әмма психологлар беренче урынга һәр вакыт ирне куя. Дөрес түгел ул. Дөрес түгел. Нинди сүз инде ул? Нәрсә дигән ничек ана кеше иратны беренче урынга куйсын? Ярар, хәзер тамашачылар да мине кемнәрдер ыршадыр, тиле бу иркә дип ыршсыннар. Тик мин үз фикеремнән кайтмыйм. Беренче урында балаларым, әни әтием, иремне дә бик яратам.
Мин аны аңа табынып яшәсәм, бетте баш була. Миңа нуждаются минем балаларым бар. Әниятигә мин хәзер бик кирәк. Алар олыгаялар. Ничегне мин Артурга табынып утырыйм? Нәрсә дигән сүз соң инде ул? Дөрес түгел ул. Дөрес фикерләү түгел. Миңа бик каршы берничә шундый әңгәмә дә булып алды. Психолог мәтерлесе бар бит. Инстаграмнан да күргәнем булды. Беренче урында ират булырга тиеш, аннар гына балалар, шуңа күрә менә иратлар китә. Китә торган ират, нишләтсәң дә китә ул. Нишләтсәң дә гулять иткәне итә аның, китә торганы китә аның. Ничек мин балаларны, балалар бит алар балалар, изелеп төшкән йөрәгеннән балалар, ничек аларны иратка алыштырып булсын? Дөрес фикер түгел. Димәк, сине берсе дә бу фикернән кайтара алмыйча. Бер кайчанда. Юк. Әлбәттә, без хисле кешеләр инде, сәнгать кешеләре, мәхәббәт дип теге өйләнешкән вакытларда шундый рәхәт ишенде ул. Барыбер аннан соң тормыш үзенекен итә, барыбер беренче урынга күбрәк балалар турында уйлыйбыз, мәхәббәт уйнашып утырмыйбыз бит инде. Иртәннән кичкә хәтлек бер-беребезгә карашып, үбешеп утырмыйбыз. Тормыш алып бара кирәк бит, ул бит эш баланы укытырга кирәк, киендерергә кирәк, әти-әниләрне карарга кирәк, аларга булышырга кирәк, эшләргә кирәк, карьераңны карарга кирәк шул вакытта. Әгәр син ирне беренче урынга гына куеп, гел мәхәббәт кенә уйнап утырсаң, бик ярак китә алмассың. Әлбәттә, балалар мәхәббәтле гаиләдә үсәргә тиеш. Без иде бик ачу килгән вакытта да әйткәләшәсе килгән вакытта да кайвакыт үзебезне тыябыз, чөнки кызлары бар. Әле барыбер кызларны әни күбрәк карый инде, һәрбез гастрольләрдә вакытта. Барыбер кызлар монда булганда Айсылу бар. Ул күрергә тиеш безнең әйбәт мөнәсәбәтне. Алар шундый ир сайларга тиешләр, без премьер булырга тиеш. Шуңа күрә машинага чыгып булса да әйткәләшәбез. Андый чаклар еш буламы? Булгалый. Юк дип әйтә алмыйм. Менә без бер кайчан талашмыз дигән кешеләргә мин ышана алмыйм. Ничек инде ул тормыш иткәндә бит төрле хәл була. Барлыклы вакытта була. Юк булган вакытта була. Шул вакытта бит инде әлбәттә без инде тырышабыз мотор иттереп проблемаларны решать итәргә. Но теге аның да үз фикере бар. Ул бит инде хәзер беренче өйләнешкән вакытларда әзгенә теге йомшаграк, нирәк булса да хәзер шундый иратка әйләнде, үзенең фикерен шалт итеп әйтә торган кешегә әйләнде һәм барыбер гаиләдә соңгы сүзне ул әйтә. Ират кеше, мин үземдә моны теләдем. Бәлки кайсыдыр моментларда Артурда шул әйберләрне тәрбияләгәнмендер дә. Ул миннән яшьрәк, 4 яшькә. Шуңа күрә миңа ошый бу әйбер. Без уйнамыйбыз. Безнең гаиләдә икейөзлек алдау юк. Булмасын да, Алла сакласын. Шуңа күрә чын менә ничек бүтән кеше яши, без дә шулай яшибез. Бер нәрсәсе дә бернинди айырмалык та юк. Обычный гаиләбез. Артурда ул сыйфатларны тәрбияләдем дисең. Димәк, ул башта син баш булдың, ул муен. Баш дип әйткән түгел, мин син менә шундый булырга тиеш, мондый булырга тиеш дигән әйбер бер кайчан да булмады. Ул премьерлар белән менә бу шулайрак булыр ие, менә бу булайрак дип йокларга яткач әзгенә шулай матур гына акырып, бакырып әйткәнне Артур гомумән аңламый. Бу минем маңа ипләп кирәк. Жайлап кирәк. Йокыдан уянгач та 40 минут менән киен килем. 40 минут уятам менән тор инде. Барлап ята. Моторым тор инде. Тагын барлап ята. Ну торасыңмы, юкмы инде? Чәй суына бит инде. Тора, шулай дигәч. Әкрен генә атлап юынып чыга. Менә утырып, юынып чыгып, утырып, шәйләр эчеп, барып утыргач диванга, менә бер примерно 40 минутлар үтә. Шуннан соң гына Артур уяна. Әгәр аңа тор, былай итәргә кирәк, тегә итәргә кирәк, менә шул андый кызу әйберләр әйтәсең икән, ул югалып кала һәм ул ярты көн утырып торыр. Шуңа күрә аның инде мин хәзер киен киле беләм.
ничек җайларга икәнлеген дә беләм, ничек көйләргә икәнлеген дә беләм, ничек әз генә борырга икәнлеген дә беләм. Тик аңа аны сиздермим. Әгәр сизсә, ул киресен эшләячәк. Аның да характеры бар, шуңа күрә барыбер ни генә булмасын, хатын-кызлар акыллырактыр дип уйлыйм мин тормышта. Икенче тапкыр гаилә корырга курыкмадыңмы? Курыктым. Иң беренче үзем өчен түгел, балам өчен курыктым. Ярар, хатын-кыз ират таба инде ул. Ират та хатын-кыз таба. Бөтен дөнья тулган. Мөхәббәт тә уйнап алырсың, тегесе дә булыр, монсы да. Бала бар бит. Ничек кенә булыр мөнәсәбәтләре? Иң беренче шуңа карадым. Менә балага мөнәсәбәте әйбәт икәнен күргәч кенә ризалаштым тормыш корырга. Тикшердем әлбәттә. Айсылу да әйбәт кабул итте. Ул да яшь булуына карамастан әти була белде. Молодец. Акыллы. Аңа ничә яшь иде? Аңа хәзер 30, 23-24-ләре шама, мин 4 яшькә алырак. Аннан тынычландым, бала белән мөнәсәбәтләре әйбәт икәнлеген күреп, тынычландым. Тик бер җирче шул вакытта иләнешкәч, олы яшьтәге бер җирче беләсезме нәрсә дип әйтте миңа? Син курыкмыйсыңмы? Берничә елдан кызың үсеп җитер дә иреңне алып китер дип. Ишкен еладым. Ничек аныңды уй башыма да килгәне булмады. Ничек шундый пычраклык уйлап була? Әле генә тормыш кырган бәхетле гаиләгә ничек шундый сүз әйтеп була? Ул кеше белән мин олы кеше булса да ул җирче. Аның белән бүгенгесе көнгә хәлек мин исәнләшә алмыйм шул сүз өчен. Акыллы, үзенең 2 баласы бар. Үзе олы хатын-кыз ничек миңа шундый сүзне әйтә алды икән? Кешенең күңеле шундый пычрак микән? Әлбәттә куркмам, но кайтып бик озак уйландым. Бик авыр булды бу әйберне күтәргә. Бөтен җирчеләр алдында әйтте. Кара, эләктереп китер әле кызың. Бала бит ул, 9-10 яшьлек. Ничек син бала турында шулай дип уйлый аласың хәзер? Әле бит ул үсеп җитмәгән, җитлекмәгән. Менә шул җирченең сүзе бик авыр булды. Бер кайчан да уйламадым, анда уйлар башыма да кермәде. Алла сакласын. Иркә, мин һәр вакыт тапшыру башында әйтеп китәм, безнең тапшыру атыла сер булып калсын дип, әмма ул сүзләрне мин генә әйтә алам. Сиңа ул кешенең исемен әйтергә туры киләчәк. Әлфинә, апа. Әлфинә язган әйтте бүсләрне. Һәм син аны кичерә алмадың. Юк, ул бит гафу ителмәде. Яше олы булуына карамастан, Аллаһ Тәгалә мине гафу итсен, тик мин аны бу сүзләр өчен кичерә алмадым. Ул аны бик усал итеп, бик килеп миннән бөтен кеше алдында әйтте. Мин сүзсез калдым. Ул вакытта мин әле дә ярамый, әлбәттә, ачу сакларга. Ачуым да юк инде дә, но нитеп калды, эштә калды менә бу әйбер. Коридорда малай бер-берегез белән очрашып үтеп китәсез, исәнләшмисез. Мин әлбәттә исәнләшергә тиеш. Мин шыпырт кына исәнләшәм. Ул ишетмәсен дип кенә мин Худайдан куркам, әйтәм бит, ярамый бит исәнләшмәскә. Тик калды ул. Ул бер кайчан да ул бит инде олы миннән, минем белән ничек исәнләшсен инде ул. Мин бит исәнләшергә тиеш аның белән. Мин әйтәм бит, ул булганда бөтен кеше белән исәннәрмесез дип әйтәм, аерым барып исәнләшеп йөрмим инде. Бүгенге һәм 10 ел элек булган образларың бик аерыла. Элекке фотосурәтләреңә карап ниндер уялу юкмы? Менә ни шулай киендем микән? Ни шундый кыска шортик кидем микән дигән уйланулар юкмы? Үткән тормышыма мин ничек кенә борылып карасам да, мин үкенмим. Һәрбер әйбер үз урынында, һәрбер әйбер кирәкле урында. Шулай кирәк булган. Менә шулай язган, менә шулай шуны үтергә кирәк булган, значит. Мин авылдан килгән кыз, шәһәр стилистлары мине шулай киендергәч, мин шулай кирәк дип уйладым. Ул вакытта записларны ачып карыйм, үземнекенә түгел, башка җырчыларның да.
Тик миңа катырак бәрелделәр. Ә бит без авылда 10-11 класста укыганда, менә шул елларны әйләндереп кайтып, Зоя, хәзер син үзең карасаң да, бар бит җырчылар, хатын-кызлар татар эстрадасында киндек күрсәтеп җырлаган. Менә мондай топиклардан җырлап йөрделәр. Әншәптер без килеп, резко килеп кергәч, кинәт кенә килеп кергәч, безгә күбрәк бәйләнә булды. Мин бер нәрсә дә әйтә алмыйм бу әйбергә. Февраль айында синең Инстаграмыңны ватканнар иде. Син аны кем икәнен беләчәкмен дигән идең? Белдеңме кем икәнен? Якынча беләм. Әйтим. Бу заказ буенча эшләнгән иде. Но ул заказ буенча эшләнгән әйберләр гел килеп тора. Син Инстаграмны гына ачып кара. Күпме пычрак сүзләр язалар. Әгәр һәрберсен йөрәгеңә алсаң, шартларсың, яшәп булмый, менә бик авыр сүзләр язалар. Директкада язалар. Елмаям, елмайып җибәрәм аларга. Турыда язалар, теге комментарийларга да язалар. Авыр сүзләр, ә бит берсенең дә фотографиясе дә юк. Кемнәр яза? Гади халык, синең концертыңа килгән халык, сиңа язып утырмый инде аны. Нәрсәгә аларга ул негатив? Менә шул синең араңда булган кешеләрнең кемнәрдер, һәм алар бер фотографиясе булмаган яңа битләр ачып, пычрак сүзләр язып утыралар. Аптырыйм мин. Бер кемгә валлаһи дип әйтәм, бер әйбер дә язганым юк. Бик язасы килгән вакыт була, теге сине бик каты рәнҗеткән кешегә дәшмим. Нинди генә усал булсам да дәшмим дә, бер кайчан да язга әйтсәм туры әйтәм. Шуңа күрә мин начарда. Күп кеше мине шуңа күрә яратып та бетермидер. Туп-туры әйтәм мин. Артында шәйнәп, нәрсәдер кешеләр аша яздыртып, алайтырып утыра торган кеше түгел. Димәк, артистлар арасында дошманнарың бар. Син ничек уйлыйсың, Зоя? Сиңа бирәм әле бер сорау. Ничек уйлыйсың, минем бар микән дошманнарым? Ничек уйлыйсың син? Син бит шулай аралашасың менә артистлар белән. Бар дип уйлыйсың? Бүген үк син белән сугышырга килгән бәлки кешеләр юктыр да инде. Яратмаучылар, үтенүчеләр. Яратмаучылар. Шулай булырга тиеш бит инде. Шулай булырга тиештер бит инде. Безнең бит инде эшебез шул. Менә концертлар куеп йөрисең, башкалар да куя. Кем сине күреп, "О, иркә килә икән бу районга, ат шәп" дип, нинди җырчы утырсын? Әлбәттә, конкуренция бар, шулай булырга тиеш тә. Ә менә сәхнә артында синең белән исәнләшмәүчеләр бармы? Бар. Эшкин. Ашы тутырга ярый. Шуннан соң авыр булса да үзем исәнмесез, исәннәрмесез, исәнмесез барыгызга дип булса да әйтеп үтәм. Чөнки ул гынахка керә бүтәннән соң. Ярамый. Исәнләшергә кирәк. Ашы озак. Киресенчә дусларың бармы? Дусларым бар, тик артистлар арасында түгел. Ә бүгенге көндә син нәрсә турында хыялланасың? Миңа инде менә мин 7-8 еллык бик каты хыялланган идем. Гаилә корырга, балаларымны тотырга, исән сау булуларын, менә шундай бер хыялларым шунга ашты. Аллага шөкер, мин булганына шөкер итеп яшим. Миңа артыгы да кирәкми, Аллаһ Тәгалә булганын алмасын. Бүгенгесе көндә иң мөһим әйбер якыннарымның, әни әтиемнең исән сау булуы. Әтием минем авырып тора генә. Көнем төнем әти турында уйлыйм. Синең турдагы иң куркыныч гыйбат? Инде бөтенесен үттем, куркыныч дип. Бөтен нәрсәне сөйләделәр инде. Менә Турцияга баргач, ирем белән диңгез буенда бер фотография куйган идем. Менә Инстаграмга кирип караучылар да булыр хәзер, мөмкин карарга. Мин анда кыска гына бер әйбердә инде диңгез буенда кычакланышып басып торабыз. Шуннан соң бер кеше булай дип язды. Комментарий. Мин шуннан да эшергә дип. Тип алкашка дип язган. Бик начар комментарий язган һәм миңа бу бик авыр булды. Мин шуннан да бит дип диңгездә мин гомумән отек бар миндә. Менә ул күп хатын-кызларда бар. Аның белән мин көрәшәм, но лекарстволар эшергә ул нерәк. Әзгенемдә юлларда йөреп кайтсам да, минем битем әзгенә интеп китә. Әйтәм бит, кешенең бит организмы төрле.
Су буйында дегенде инде әзгенә бүреткәнмендер. Анда бит диңгез. Шулай итеп язгач, бик авыр булды. Күңелемә бик авыр булды, бик тиде. Рәхәт булгандыр инде ул кешегә. Менә шул, конечно, да 100-дән артык кеше мине яклап язды инде. Ничек шулай дип әйтә аласыз кешегә дип. Мине бер теге эчкән хатынга чыгарып язганнар инде. Тагын берсе булды әле, тагын бер фотографиядә шундыйрак битем чыккан, анда да шулай дип яздылар. Менә бу ике без инде һәр бер нәрсәгә дә игътибар итәргә тиеш түгел. Бер нәрсәгә дә. Тик кайбер артистлар бит менә үзләре уйлап чыгаралар андай берне. Бу инде үзеңнән үзең көлү. Кайсы моментларда кызыктан, кайсы берләре артык китә, миңа калса бу хар модага кирип китте. Ва дөрес хәл түгел инде. Анда бит гади халыкта бар. Яшьләр белән берлек ярар ди, яшьләр аңларлар. Онытмаска кирәк. Аларак бу халкында кешесендә алар кайбер пиар дигән әйберне аңлап та бетермәскә могытлар. Киләчәктә белмим инде гайбәт тагы нәрсә чыгарып булыр икән инде. Әйтелмәгән сүзләр. Әйтмәгән сүзләр калмады буга инде. Минем буенча, мин талашып утырырга җыенмыйм, нәрсә әйтсәләр дә. Түзәчәкмен һәм алга барачакмын. Ничек шундан рәхәтлек алып була? Кешегә начар әйбер язып һәм бу энергия киләме икән анарга кешенең авыр булып мин аңлый алмыйм шуны. Әле дә аңлый алмыйм. Үзең туры сүзлегең белән башка кешеләрне үпкәләткәнең булмады? Бардыр. Мин бит менә әле монда эшләүче кызга Лилия белән лифтта менгәндә дә әйттем. Мин якын иткән кешемә генә туры әйтәм. Син әйтәм, слишком ябыккансың, килешми, әзгенә акча дидем. Моның начарлыгы бар. Миңа шулай дип әйтүчеләр күп, минем якыннарым әйтә, кырсагың чыккан, тукта әзгенә ашагыңнан дип. Әзгенә йыкла, әзрәк булай тигеләй дип әйтүчеләр бар. Бу мин бит начарлык белән әйтмим аны. Әгәр инде начарлык белән әйтәм икән, күрәм икән, авыррак ясаган кеше мин гафу итәм. Ярай инде, алар мине беләләр. Менә ул эшләүче кыз да минем характерымны белә, нинди икәнлегемне. Шуңа күрә үпкәләми. Үпкәли торган кешегә мен әйтмим дә инде. Сиңа иң зур уңышап килгән җырың ул? Карлыгач инде. Аңа гына тукталып, менә шул гына җырым дип әйтергә шулай ук ярамый. Карлыгашка хәтлек минем бит әле үткән тормышым бар. 7 елга якын туплаган альбомнарым, җырларым бар. Алар да мин хәзер Карлыгачны гына күтәреп, бүтән җырларымны юкка чыгарып атырга тиеш түгел. Һәрбер җырымның үзенең урыны бар. Чыгалмыйча калган җырлар да бар, тик бары аларын да әгәр тыңласаң, һәрберсе минем тормышымнан алынган. Ниндидер ички халәтемне күрсәтә. Бер җырда булай гына килеп эләккән түгел минем тормышым. 130-дан артык җыр бүгенге көндә. Һәрберсендә ниндидер бер тарих ята. Аның уңыш сыры нәрсәдә булды соң? Аны беркем дә белми. Бер җырчы да әгәр аны белсәләр сирен, җырчылар, менә көн сайын хитлар язып утырырлар. Менә Аллаһ Тәгалә белә дә инде. Халык белә, тамашачы белә. Biz bilmiyoruz менә тамашачыга бүген сиңа метлек кирәк алырга, салмак җыр кирәк, иртәгә алырга тиз җыр кирәк. Бик грамотный, бик акыллы продюсерлар гына дөрес иттереп, дөресрәк иттереп эшлиләр. Аннан соң тагын бер әйбер бар. Җырчы үзенә үзе продюсер булырга тиеш түгел. Үзенә үзе хуҗа булырга тиеш түгел. Сайласын сүзләрен, тик кырыйдан карап торган бер акыллы, дөрес фикерле, шын фикерле кеше булырга тиеш. Трезво дип әйтәм инде, аяк акыл белән. Сәнгать кешесе ул барыбер бик җирдән йөри торган түгел, кай вакыт хисләнеп китә торган кеше. Ансыз ул иҗат та итә алмый бит. Шуңа күрә продюсерсыз эшләгән җырчылар яклы түгел мин. 15 елга якын компаниядә эшлим. 15 елга якын җырларымны бергәләп сайладык. Мин сайлаган җырлар менә бу җыры минем әйбәт булачак дигән җырларым да төшеп калган вакытлары булды. Алар халык ягыннан карыйлар. Шуңа күрә җырчы үзенә администратор булырга тиеш түгел, продюсер булырга тиеш түгел, һәрбер кешенең үзенең эше булырга тиеш. Җырчы җырларга тиеш.
Татар радиосы хитлары концертында чыгыш ясаганнан соң, күпләр Иркә 4-нчегә бәби көтә икән. Әйтәм бит, ул күлмәкне мин сатып алдым. Ул күлмәкнең бәясе төшкән көттем әле беренче. Ул бик кыйммәтрәк минем өчен. Көттем дә, күрдем дә, барып алдым, киеп карадым. Белдем мин аның әзгенә чыгып торган алгы ягым. Әйтәм бит, ыялмыйм дип. Ну, нәрсә эшләтим инде? Нәзгә тазарып киттем, шуннан нәрсә. Юк, мин көтмим бәби. Әле якын тирәдә җыенмыйм да. Әмма 4-нчегә әни Кем белгән, ирем әйтсә, бәгырем менә бу проблемаларны ябып бетердек бит инде. Безнең бит тормышыбыз менә хәзер җиңелрәк. Әле бит монда матур иттереп киенеп утырып, узаны карап, бөтен нәрсә әйбәт дип әйтеп булмый. Алар бит карарга да кирәк. Тагын бала табып бит әнигә кайтарып гастрольләрдә йөри алмыйм. Алай не хочу дип әйтим әле. Андый теләгем юк. Шуңа күрә бик әйтә икән ирем кирәк дип. Без татар хатын-кызлары Иратның әйткән сүзе беренче урында булырга тиеш. Шуңа күрә әйтсә инде юк дип әйтмим. Иң мөһиме сәламәтлектән Ходай аермасын. Әле бит менә алып кайтам дип кыланып кына йөреп булмый. Ходай ничек бирә бит? 40-ка таба атлыйбыз. 18-20 яшьтә табигать буенча 25 хәлек балаларын табып бетерә кирәк. Аннан соң авыррак. Шуңа күрә булганнары бит инде әз түгел, ишәү. Но кирәк дисә инде, мин юк дип әйтмәячәкмен. Кызларың да сиңа ошап туры сүзлеме? Олы кызымны сөйләп беттем инде. Туры сүзлеге бар. Тик уйлабрак. Икенчесе иң капризный бала безнең Әминә, 4 яшьлек. 5 яшьтә январда характерда күрсәтергә ярата. Анысы туры сүзлерәк булды. Ну, кичкенәсе, менә алар эчесе эштерле. Кичкенәсе аның менә 11-12 сәгать йоклый. Нәрсә бирсәң шуны ашый, нәрсә бирсәң шуны кия. Әминәсе белән кибеткә барсаң, ярты көн йөрергә кирәк. Монда свитерым бар инде минем, монысы кирәк. Андай берләр дә бар, тик миңа бик ошап бетми. Әлегә түзәм мин. 6 яшьләр тулгач, мин аны орнына утыртачакмын. Мин андай берләр бик яратып бетермим. Мин аны не хочу, тик не хочу дип. Шуңа күрә туры сүзлелек әзгенә булсын, но минеке кебек булмасын инде аларда. Усал әни инде син, усал әни. Бик усал дип әйтә алмыйм. Но бик инде җибегәндә түгелдер дим. Әтиләре дә булайрак тота. Аңа да әйтәм, әзгенә кирәк, кызларны топтырырга кирәк. Бик җибегәннәр булып үсмәсеннәр инде. Хәзерге заманда үзең беләсең, үзе җиңел түгел. Яшәүләре җибегәннәргә. Артур Айсылуга карата усал була аламы? Юк, шул бик була алмый. Алар күбрәк дуслар. Айсылуга безнең усал булырга да кирәк түгел. Безнең бөтен нәрсә Субханалла, Аллаһка шөкер. Кайткан җиребезгә илләрне ялт иттереп җыштырып куя. Үзенчә ашарга да пешереп куя. Кирләрне дә тотмый юып куя. Ул бит инде зур кыз хәзер. Аның белән дәресләрне дә әзерләй. Артур кайвакыт булыша инде, ул минем бит акыллы кеше. Минем кебек эшлегә укымаган. Шуңа күрә андый не юк. Кайвакыт теге әйтеп куйгалый, шул дәресләр буенча гына. Ул минем математик түгел, башы гуманитар Айсылу. Шуңа күрә авыррак бирелгән әзгенә математикны бик тырыша инде. Киләчәк профессиясе хакында уйлана башладым. Уйлана башладым, но белми. Әйтә алмый. Белми. Нәрсәгә алмасын инде мин аңа янәшә. Мин инде тырышам, аның барсы да җайлы, әйбәтрәк булсын дип үземчә. Әтигеләрнең аталары бар, ул күбрәк кайгырыр. Иркә вакыт табып, безнең студияга кунакка килгәнең өчен сиңа зур рәхмәт.
Кабатлап әйтәм, алда сине тагы да яңа үрләр көтсен, яңа уңышлар көтсен. Барсы да яхшы булсын. Амин, Зоя, бик зур рәхмәт үзегезгә чакыруыгыз өчен. Рәхмәт, тамашачылар, сезнең тапшырыны яратып өлгерде инде дип әйтмәле, чөнки мен авылга еш кайтып йөрим һәм һәрвакыт аларның фикерләре белән белешәм, чөнки ТМТВ Татар радиосы Барыс Медиа минем өчен эшләгән урным. Бик уңай, яхшы фикер, бик әйбәт дөрес тапшыру, кайвакыт рәхәтләнеп сөйләшеп утырасы килгән вакытларда бүген менә шундый очрашу булды безнең. Бик зур рәхмәт сезгә. Тамашачылар, сезгә шулай бик зур рәхмәт.